MTV. Bir күрүдә сиңа гашык булдым, bir күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттың. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Худай биргән төрле сынауларны иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торган.